Мынаны қарашы, мынаны қарашы. Бұл нәрсе аңладыңызбы? Мынаны қарашы. Мына бізден айтам бит, туған ауылыбызда бір үліші шул бір неше урамыз татар яғы деп атыйлар. Шуңа күрә біз татарша сөйләшәдек. Татарстаннан шул айтам бит 61 елны совхоз оешкан елны Татарстаннан килделәр. Шунда безне бір кудагый анда инде алар иншылтыгы Қазақстанда бигрәк бездә инде Қазақстан шигендә, алар да Қазақстан шигендә. Бір авыл безнең 3-нче бүлек, ягъни отделение совхозның. Шунда анда инде татар юк, гел казаклар, урыс дейсең, украинлар анда алар урыслашып беткән инде. Алар инде безнекенә караганда безнең авылда 1880 елда килгәннәр дә. Акрын урыска әйләнеп инде урыс телендә тик фамилияләре калган иде. Теге шул Малько, Якубенко, Юрченко, Касьяненко, хатта һәркайсы инде ни күршә сөйләшәләр. Анда 1908 елны Столыпин реформа буенча килгәннәр инде. Шуңа күрә алар әле телләрен югалтып өлгермәгәннәр. Чөнки аларны тик урыс арасына бит урнаштырмаганнар. Алар яңа авылларны оештырганнар да. Шунда 1908 елны берсе Троицк дигән анда мәсәлән, берсе Ивановка. Тегендә украиннар алар инде үз телендә сөйләшә, казакта үз телендә. Безнең инде ништер авылда алар бик кайсы вакытта ояладыр, урысча тырышалар сөйләшергә. Шуны әйтәс килә, безнең кодагы инде менә моны карагыз дип, ул инде шуны аптырата. Татарстанда яшәгән, ничә бала тапкан, шас килгән ул монда безнең якка. Казак арасында торгач инде менән караш ди. Менә шул матурлыкны, менә бу якта ялтырап тора. Ялтырамый әле, ачык төстә. Кич белән китеп барасың, фонарь утына, яктысына, алар әйтерсең алтын кебек ялтырап ята шулай. Алтын менә. Менә яңа трамвай. Бүтән темага азрак әйтим әле. Гел шуларны күрсәм, яңа трамвайны исемә төшә. Вакытында мен теге аларның директоры бар. Сөйләдем инде. Минем урысча әйтүче двоюродный инде бер агам бар инде, абыем теге туган авылда. Ул Рашид Шамсуддинов дигән. Монда карасам, Рашид Бадгиев Шамсуддинов дигән генеральный директор дип язып калган табличкасы. Шунысы мен вакытында шул трамвайный управление дип шул трамвай идарәсенә бардым да, аны белән очрашкан идем. Әйтәм, минем двоюродный бар. Килеп бире кайчакта килгәч таныштыра әле безне ди. Анарда Рашидмы, әллә Рашид? Мен әйтәм, минемчә Рашид, наверное. Мин Рашид ди. Имеш шулай диде. Шунысын инде ул мине утыртты да, сөйләдем инде, утыртты да алып китеп бара. Менә зарлана теге. Әллә курка теге журналистлар килә дә акча теләнә бит кайсылары. Я нәрсә, шул акча теләнмәсен дип, нәрсәме дип зарлана инде менә. Шулай авыр, акча җитми, тегеләй булай. Шунысын әйтәм, үзегез әйтәм, зарланасыз, акча юк дип. Ник әнә шундый кыйбат трамвайлар алдыгыз дигәнем. Ул теге Орловканың Ширкау янында узып барадыр. Машинасы, иномаркасы шоферга туктат диде. Теге туктатты. Шунысын бу миңа бурылып карый да әйтә. Миңа икенче якка барырга кирәк ди. Минем тарафым икенче якта. Min tarafım икенче якта ди. Шып калдым шул. Ал туп-туры китте инде. Яратмады. Тур әйткәнне туганда яратмаган ди. Шуңа күрә инде. Журналист тәнкыйтьләмәсә кем инде әйтер мәсәлән. Әле вакытында БСМП баш табибы шулның кабинетында булган идем. Ул мен инде бер мяскомбинат директор белән таныштыра башлады. Мен әйтәм, мин ишеттем әйтәм, сезнең хәләл колбасаларыгыз әйтәм. Хатта авызга да алып булмый. Шәкый икән дим. Бу баш табиб тотынды, аны якларга иде, уңайсызланып китте дә инде. Юк, яхшы инде, яхшы. Мен әйтәм, Евгений Вячеславович, ул хәзер минемчә Мәскәүдә тора инде, татар хатыннан. Евгений Вячеславович, әйтәм, мин әйтмәсәм, кем анарга әйтер әйтәм.
Biz bit халык безгә мөрәҗәгать итә. Менә халык без халыкның фикерен җиткезеп торырга тиеш җитәкчеләргә. Әле ярый менә бер сөйләгән тагы кабатлаган була инде. Мамадыш колбасасын яманлыйлар, аттан ясаган ат итенә. Мин аны шалтыратып әйтәм, сабын кебек әйтәм колбасаларыгыз. Ярый тыңлап торды бөтен нәрсәне. Вот, шулай игътибар белән шунысы яхшы әле. Мен әйтәм, бәлки аны цехларында урлап йөриләрдер. Итне кем белә, ул бит җитәкче гаепле булмый кайсы вакытта. Ну ярый менә бал бу ябылган, ябылган сатыла. Әнә хатта урамда теге бар. Бер проспектны алып ташласак, Хасан Туфаны була. Тагы берсен алсак, анда ни инде була ул проспект Нәбу Вахитова, тегендә имеш Биляев, Раис Биляев проспекты. Шунда УВД каршысында сатып торалар карбыз. Ул кискәннәр хаттаны, кискәннәрдә кыйбат булгач, теге һәркайсы ала алмас дип кискәннәрдә целлофан белән каплап куйганнар. Мен әйтәс килә, ул бит менә юл буенда, анда машина әйдәп кенә тора, шундый зур хәрәкәт. Шунда машинаның төтене һавада, шул бөтен карбызларга сеңә ул. Элек буладыр, без мәсәлән гәзиттә эшләгәндә аны язсаң, тикшереп, аларны туктатып куялар. Юк, хәзер менә мин әле бер видео төшердем, берәүдә күбесе битараф калды, урыс телендә карбызлар кая югалды дип. Теге сөйлиләр бит. Ни ди, әгәр дә менә коммунистларны ди, безнең Советлар Союз җитәкчеләрне Сахарага апарып шунда куйсаң ди, алар ди шул ук ди ком югалачак ди. Шуның шикелле менә әллә каян килгән имеш торпеда дигән кавыннарны китереп саталар. Каяндыр бу карбызлар килгән Казакъстаннан, әллә каян килгән. Безнең менә Төстүбә, ягъни Солилецк менән 650 чакрыммы, 560 чакрым Оренбурга, анда да ул карбыз тулып тора. Ник менә шул Төстүбәгә барып алмаска шул карбызны? Юк, карбыз юк, менә күбесе зарлана. Менә тәртип кая, менә тәртип белмим кая. Тутта менә көрәш башлай. Менә әйтерсез, журнализм бит, әйдә көрәш. Юк, халык нитми, хупламый халык. Беләсезме, менә халык өчен син тырыш, карбыз, тотыналар арасында. Нигә кирәк ул без карбыз? Кирәк булса базардан алабыз. Ник менә шул кеше, син генә түгел инде, бүтән кешеләр дә бар бит. Аларның мәнфәгатен без якларга ти журналистлар мәсәлән. Теге урысча әйтмеште, глаз народа без. Менә мин хатта ул бер кибеттә кичә тордым, шунда керде дә берсе, хатын-кыз, карбыз юкмы ди. Алар бит, аларда хак бар бит сорарга. Без аларның фикерен, сорауларын менә ретрансляция дип әйтәләр, шуның шикелле ретрансляция ясыйбыз. Без инде тотынсак, кемдер каршы шул ук чыга. Нигә кирәк безгә карбыз кирәкми, без кызыксындырмый. Нигә юкны букны сөйлисез инде дип тотыналар менә. Безгә каршы чыгалар халык. Менә шулай. Иртәгә булсын берәүнең анын бер кайгырган бер эше булыр, мәсәлән, ул кешенең. Без тотынсак, бүтәнне тотын ник шуларга, ул безне борчымый, әле ул тема дип тотыналар. Менә шулай ул менә. Әгәр дә берлек булмаса фикердә, әле Мустафа Кемал Ататюрк ни бар инде, анда инде язмыш, язган не мотло түрк дүйене, нинди бәхетле дигән түрк дөньясы. Шунда бар инде безнең Гаспринский, Гаспралы дигән аның сүзе телдә, фикердә, эштә берлек дип. Әгәр дә бездә телдә, фикердә, эшебездә берлек булмаса, без менә шулай булачакбыз инде, бер-беребезне нитеп. Шулай һәркайсы менә риза булмый кеше. Инде мәсәлән, бүген миңа кирәкми дип кеше әйтә. Хупламыйм мин аны. Иртәгә тегесе уйлый, ник мин аны хупларга тиеш? Минем эшем миңа кагылмый ул бит шулай дип. Бер-берсенә шулай ярдәм итеп, урысча әйтмешле, теге солидарность, ул да чит илдән килгән сүз инде. Солидарность күрсәтмәсә халык бер-берсенә шулай, анда бер нәрсәдә бер үзгәреш, яхшы үзгәрешләр булмаячак. Шуны мен сезгә аңлатырасым килә. Һәркайсыбыздан тора. Менә миңа мәсәлән кирәкми ул, мин аңлап торам. Ну, мин анага хуплап торыйм инде аны фикерен. Чөнки иртәгә миңа ярдәм кирәк булыр, алар мине фикерне хуплар дип. Һәркайсыбыз шулай яшәп, бер-беребезне хуплап торсак, шунда бәлки безгә үзебезгә яхшы үзгәрешләр булыр дип. Аблай өмет юк инде. Әгәр дә битараф торсак, һәркайсыбыз миңа кирәкми ул, бүген кирәкми. Иртәгә кем белә, бәлки кирәк булыр. Ярый, рәхмәт, шуның белән тамамлыйм. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз.